Munşaның файдасы һәм зыяны турында. Әй, улым, шуны бел. Munşaға кергәндә тук карынга кирмә, зур зыян күрерсең. Мөхәммәд Зияд кеше тук карынга munşаға кирип үлми калса, бу бик гаҗәп хәл булыр дигән. Бұрынғылар исә munşa кіруне дөньяда булган рәхәтлекләрнең яртысын татып карауга тиңләгәннәр. Ләкин һәр көн munşa кирергә ярамый. Атнага бер тапкыр кирсәң, шул җитә. Югыйсә, munşаның сихәте зәхмәткә әверелә. Munşaға еш кергән кешенең сеңерләре йомшара, кул-аяклары калтырый башлый, хәлсезләнә һәм буыннары чыгу куркынычы туа. Көн сайын munşa кирү кешенең холкы бозылуга да китерә. Әгәр 4-5 көнгә бер тапкыр munşa кирелсә, алай да ярый. Файдасы булмый калмас. Җәен яисә кышын munşaға кергәч, бик эссе һәм бик салкын да булмаган, уртача һавалы бер бүлмәдә бераз гына утырып торырга кирәк. Шуннан соң эссе бүлмәгә кирергә дә ярый. Эсседә тәнеңә, буыннарыңа рәхәтлек килгәннән соң, уртача һавалы бүлмәгә чыгып, хәл алып утыру яхшы. Ә соңыннан юынырга һәм кыйынырга да була. Munşada узак утыру да зарарлы. Бик салкын яисә бик кайнар суны өстеңә куярга ярамый, исәнлеккә зыян килер. Munşada суның уртача җылылыкта булуы яхшы. Әгәр munşada кеше аз булса, бу munşa кирүченең бәхетенә булыр, чөнки акыл ияләре munşa буш булса, бәхет йылмайган була дигәннәр. Munşaдан чыкканда юш чәч белән урамга чыгарга ярамый. Чәчне һәм тәнне яхшылап сөлге белән курытырга кирәк. Тиреләүдән тамам туктаганнан соң гына чиста киемнәрне кияргә һәм munşaдан чыгарга мөмкин. Шул чакта гына тәнгә сихәтлек, күңелгә хушлык киләчәк. Munşada су эчүдә бик зарарлы. Ул сары су авыруына сәбәпче булыр. Бик каты сусаган чакта 1-2 генә йотым су эчәргә ярый. Munşaға күп ашап кирергә ярамаган кебек, аш килеш кирергә дә ярамый. Монысы бәдәндә корылыкны тудыруга сәбәпче була. Ашаганнан соң 1-2 сәгать узгач кына munşaға кирергә ярый. Румлыларда бер гадәт бар. Алар munşaдан соң айырым бер бүлмәдә бераз ятып йоклап алалар һәм шуннан соң гына өйләренә кайтып китәләр. Ләкин бу гадәт башка халыкларда юк. Шуңа күрә аны мәҗбүри дип әйтеп булмый.